Исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләребез. Сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карыйсыз. Безнең халкыбызның бик гыйбрәтле матур бер мәкале бар. Оясында ни күрсә, очкач шуны кыланыр диләр. 21 гасыр балалары ни кыланыр икән? Бу сорау Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы әгъзаларын да бик борчый. Шуңа күрә алар үзләренең утырышларын Үзара тәҗрибә уртаклашу шөгыльләрен әлдән-әле төбәкләрдә һәм районнарда уздыралар. Күптән түгел шундый чараларның берсе Самара өлкәсендә узды. Самара өлкәсенә аккалфаклылар нинди максатлар белән барды? Һәм алар анда үзара очрашып, нинди гореф-гадәтләребезне, нинди йолаларыбызны яңартты, искә төшерде һәм күңелгә беркетте? Бу хакта фикер алышу өчен без бүген Конгресс мөнбәре тапшыруына Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисованы чакырдык. Кадрия ханым, исәнмесез. Исәнмесез, Энҗе. Менә мин әйтеп үттем, Ак калфаклылар әлдән-әле үзләренең күчмә утырышларын төрле төбәкләрдә, республика районнарында уздыралар дидем. Әлбәттә, аларның һәрберсендә Сез нинди дә булса йолаларыбызны яңартасыз. Сез анда һәрберсендә үзара тәҗрибә уртаклашасыз. Аннары соң аккалфаклылар башка төбәкләргә кайтып үзләре күргәннәрне шунда үткәрәләр. Ә менә Самарага, Самара кадәр Самарага сез нинди максат белән чыгып киттегез һәм ирештегезме шул максатыгызга? Аллага шөкер, ирештек дип уйлыйм. Монда безнең тема шәҗәрәдә бабаларының тарихи хәтере дигән тема иде. Без инде шәҗәрәләр буенча 6 ел эшлибез. Һәм инде бер һәр елны аның шәҗәрәгә багышланса да, шәҗәрәгә күпмедер икенче бер яңалыклар, үзгәрешләр кертеп без исемен атыйбыз. Һәм менә монда да Самара өлкәсендә күчмә утырышның да исеме шул нисбәттән күпмедер үзгәрешләр кичерде һәм чынлап та бу мондагы эшчәнлеккә карап шулай куелды. Һәм менә иң беренче без 100гә якын хатын-кыз э, менә шушы э, Гали авылында булдык, Пахвистин районы һәм Гали авылы бу Самара өлкәсенең иң зур авылларыннан берсе һәм шәхси эшмәкәрләр үзләрен үзләре яшәтүче җир кадерен, җир сулышын, Җир тәмен белә торган халык яши бу җирлектә. Мин аны ни өчен шулай дип э, әйтәм? Чөнки менә күз алдына китереп карагыз, авылда 2000 нән артык кеше яши. Һәм шул әйе, бик зур авыл һәм шул вакытта дүрт мәчет, бер мәдрәсә эшли. Һәм авыл халкы э, менә шушы дүрт мәчетне һәм мәдрәсәне үзе тота. Бу бит инде Бер карасаң, шулкадәр гыйбрәтле дә һәм бөтенебезгә үрнәк тә авыл халкының яшәеше, тормыш көнкүрешләре чынлап та үрнәк. Без иң беренче барып төштек мәктәпкә. Мәктәптә 200 дән артык бала укый. Һәм инде менә шушы мәктәптә иң беренче гаҗәпләнеп күзәттек мәктәпнең шәҗәрәсен. Бер як, менә бер як стена туп-тулы шәҗәрә ясалган. Һәм анда ничәнче елны мәктәп ачылган, нинди бинада булган, аның сурәте бар. Һәм шуннан ук башлап, аның беренче директоры кем булган, ул вакытта нинди укытучылар укыткан. Һәм э, икенче якта аскы өлештә 42 медалист чыккан мәктәптә, аларның исем, фамилияләр бөтенесе анда күренеп тора. Һәм һәр чыгарылышның фотосурәтләре шунда бар. Менә э, шуннан күрәбез инде, менә шушы Хәтер агачында, э, хәтер агачында һәркем, менә шушы авылда яшәгән һәркем үзен күрә ала. Ул ничек мәктәпкә якын булмасын да, мәктәпкә якынаймасын. Аннары соң бит әле ул менә без инде хәзер ияләштек гаиләнең э, шәҗәрәсе дигән әйбергә әй бит. Ләкин менә бу мәктәпнең шәҗәрәсен булдыру әле бу бик алай таралган нәрсә түгел һәм моны дөресен генә әйткәндә Кая гына булмасын, Татарстандагы һәрбер мәктәптә дә үзенә үрнәк итеп алырлык һәм балалар өчен дә менә дигән тарих бит инде ул. Без инде 6 ел элек бу турыда сөйли башладык. Балалар бакчасымы анда, мәктәптәме, гомумән, почтамы анда, нинди генә оешма булса да, аларның шәҗәрәләре булырга тиеш дип. Менә без Удмуртиядә баргачтын, Балалар бакчасыныкын күреп бер таң калып кайткан идек, анда фотосурәтләре белән эшләнгән бөтенесе. Һәм менә монда тагын бер ах итеп кайттык, аны бөтенесе дә үзенә төшереп алды. Э, төшереп үзләренә кайткач, үрнәк итеп менә куярлык, эшләрлек итеп алдылар. Һәм менә аннан соң әле без анда э, эшмәкәрләрдә, менә хәләл э, без цехында булдык. Анда ничек колбасаларның, хәләл колбаса ничек эшләнгәнен, ни өчен өч сортка бүленеп эшкәртелгәнен итләрнең. Бер гаҗәп бик күп тамаша кылдык инде менә бу эшкә. Һәм инде аның кибетендә дә булдык. Һәм аннан соң өченче, дүртенче мәхәлләгә караган мәчетләрдә булдык, мәдрәсәдә булдык. Гомумән, менә кызларда безнең нинди сораулар бар, рәхәтләнеп бөтенесен биреп, җавап алып кайттылар. Ә кичкә инде без бөтен авыл халкы белән очраштык. Менә ансы да бик гыйбрәтле, чөнки кыен дип тә тормыйлар. Менә андагы хатын-кызлар, андагы халыкны әйтәсем килә, җирлек башлыгы Идрис әфәндегә дә, менә шушы Хәләлнең һәм инде Туган тел оешмасының җитәкчесе Радик әфәндегә дә, һәм инде менә шушы Ак калфакны җитәкләгән безнең Кәүсәр ханыма да бик зур рәхмәт әйтәсе килә бу өлештә. Менә оештырганнар клубта кичкә бөтен кеше шунда чыга, ул балалар да шунда, олылар да шунда, әбиләр дә шунда, бабайлар да шунда һәм өйрәтү дәресләре. Ул бит инде фойе дип сөйләшәбез бит инде коридорны. Фойеда һәрберсе ул алып чыккан табасын да алып чыккан ул. Ул үзенең табагын да алып чыккан. Ул төш пешерергә дә өйрәтә, чәкчәк ясарга да өйрәтә, катлама ясарга да өйрәтә. Ул чигүләрдән сөлге чигәргә дә өйрәтә ул, бөтенесен шамаиллар ясарга да өйрәтәләр. Анда нинди генә өйрәтү Бу бит инде дәресләре юк. гап-гади авыл халкы. Әйе, гап-гади авыл халкы, алар шул хәтле рәхәт итеп, эчендәгесен тышка чыгарып, анда теге болар кунаклар килде, монысын әйтмәскә кирәк, монысын әйтергә кирәк, анда андый әйбер юк. Конкретно, төгәл итеп, дөрес итеп, монда чын эшли торган халык яши. Эшли торган халык бит әйтә, сөйли дә белә, эшли дә белә, күрсәтә дә белә һәм үз фикерен җиткерә дә белә. Әле кунаклар килгәчтен бит менә шулай бердәм булып бөтенесенең бергә чыгуы, бу да бит әле матур күрсәткеч. Гаҗәеп, гаҗәеп, менә аннан соң музей төзеп яталар алар. Ә соңгы бүлмәсе калган, өченчесен инде эшләп бетергәннәр. Бик зур матур, менә монысы җирлек өчен бик матур фал, бик матур күренеш. Менә монда һәркем авыл халкы керә икән, үзенең шәҗәрәсенең алдагы, баштагы өлешләрен Архивка да йөреп торасы юк, моннан ул таба ала. Һәм менә монда тыл хезмәткәрләре дә фотосурәтләр белән, сугышка киткәннәр, сугышта үлеп калганнар, исән кайтканнарның да фотосурәтләре белән, ул мәктәптә дә, монда да. Менә кеше кадере дигәнне алар менә ныклап, ассызыклап балаларга өйрәтеп киләләр. Кеше кадерен, бер-берсенең кадерен белә торган әйбер бар монда. Һәм инде сүз дә юк, ярдәм итүчеләр дә бик күп. Чөнки Концертның буеннан буена кем аларга кайчан нәрсәдә ярдәм итә, кайсы эшмәкәр ничек ярдәм итә, бөтенесен дә сөйләп баралар, үзләре рәхәтләнеп балалар да, зурлар да, яшьләр дә ярдәмгә ике тагын татар авылы килгән, алар да матур итеп концертын да күрсәтеп баралар. Һәм тагын бер үрнәк башкаларыбыз өчен, менә никадәр хатын-кыз килгән, бөтенебезне алар бүлделәр дә, йортларга кунак, менә өйдә кунак төшерү йоласын без анда өйрәндек. Бөтенебез бүлендек, икешәр, өчәр, дүртәр кеше кайтып киткән өйләр дә булды. Мунчасы ягылган, өстәле әзерләнгән, матур итеп өйдә кунак каршы алу йоласы. Бездә бит хәзер бетте, һәрберебез үзенең э, нигенә, э, ничек дип әйтим, э, өенә бикләнде. Бикләнде өенә, капкалар бикләнде, коймалар биек итеп куелды. Ә менә монда нинди генә коймалар булса да, нинди генә биек йортлар булса да, кунак кабул итү йоласы сакланган һәм ул матур бер традиция дә. Әйе. Ә менә икенче көнне безнең инде юлыбыз дәвам итте. Икенче көнне без инде өчләрдә үк торып, бишенче яртыда кузгалып киттек. Без инде Самара шәһәренә, чөнки безнең программа нигезендә Яктылык мәктәбендә сәгать сигездә без барып ирешергә тиеш идек. Без инде чынлап та сигез тула биш минуттан барып җиттек Яктылык мәктәбенә, нәкъ вакытында дәресләр башланып китте. Һәм анда без инде әхлак кануннары нигезендә һәм без үзебезнең йолаларыбызны яңарткан, яңарту гына түгел, теге камилләшеп өйрәтелгән менә шушы йола-гореф-гадәтләребез булдырылган, шушыларны сөйләп бирә торган дәресләр карадык. Чынлап та менә бик тә рәхмәтле Радик әфәнде директорына, аның бөтен коллективына, чынлап та бик нык әзерлекле иде. Укучылар да, укытучылар да. Өйрәтү дәресләре менә аларның кул эшләрен бик матур күргәзмәләр, дару үләннәренең бик матур күргәзмәләрен ясап куйганнар. Чынлап та менә татар халкының чәй эчү йоласы, чәй пешерү йоласы. Икенче класс балалары, кызлары, укытучысы да икенче класс укытучысы, алар безгә шулай итеп матур итеп күрсәттеләр. Рәхим итегез, түрдән узыгыз. Балалар, бүгенге дәресебез нәрсәгә багышланган икән, кем әйтеп китер? Нинди тема турында бүген сүз бара безнең? Әйтеп китегез әле, Мәликә. Безнең безнең. Бүген тема багышланган чәй турында. Чәй турында. Ә ник алай уйлыйсың син, Мәликә? Нигә без чәй турында сөйли? Монда самовар, чашкалар тора. Әйе, бик дөрес. Тагын нәрсә турында сүз барачак бүгенге дәресебез? Безнең бүгенге дәрес файдалы үләннәр турында. Ә ни өчен алай уйлыйсың, Кәмилә? Монда файдалы үләннәр тора. Әйе, бик дөрес, балалар. Бүгенге дәресебез файдалы үләннәр һәм татарча чәй пешерү ысулы турында сүз барачак. Балалар, менә без әйтәбез, чәй борынгы. Нишләп соң ул чәй борын? Каян килгән икән ул чәй безгә? Регина? Чәй безгә Кытайдан килгән. Бик дөрес, Регина. Чәй безгә 1638 нче елны Кытайдан чәйне безгә рус дипломаты Василий Старков алып кайткан. Аның нинди төрләре бар соң чәйнең? Нинди төрләре бар? Кем белә? Кем белә? Кара, яшел, ләкин асала торган, вак яфраклы, утырча яфраклы, эре яфраклы чәйләр бар. Бездә кара чәй эчү гадәткә кергән. Бик дөрес. Кайбер кешеләр яшел чәйне үз күрә. Эре бөртекле кара чәй салам. Һәм нәрсә эшлибез? Һәм чәй йорткыч белән каплап куябыз. Бирәктән эчәегез. Аннан соң бишек җырын. Менә өлкәнрәк класслар белән бишек җыры өйрәнүне. Монда булачак әтиләр, булачак әниләр бит инде. Матур итеп курчаклар алып килеп бишек җырын көйләп аларны йоклатып та карадылар. Ни өчен бишек җыры кирәк икәнен дә өйрәнделәр һәм безгә дә өйрәттеләр. Аннан Сак-сок бәетендә ана образы, Сак-сок бәетендә бала фаҗигасы, ана фаҗигасы. Менә Гомумән, алар нинди генә теманы, менә биш төрле теманы яктырттылар. Шәҗәрә темасы, аның мичә бәйге. Хәтта, менә, шундагы укытучылар да әйтте, менә бу гаиләнең безнең белән туганнар икәнен белмәгән идек. Шәҗәрә бәйгесеннән соң балалар алып килгән шәҗәрәдән исебез китте. Менә бит. Әйе, безнең туганнар мәктәпләрдә бергәләп шушында эшләп йөреп, ә туганнар икәнен белмибез икән, ди. Менә шул хәтле гаҗәеп әйберләр карадык. Аннан Менә нәрсә өчен кирәк ул шәҗәрә бит. Әйе, менә нәрсә өчен кирәк. Туганнарны белү өчен. Бу яктагы халык, анда эшмәкәрләр бик күп. Үзен үзе туендыручы халык һәм үзенең татарының менә шушы мөхитен саклаучы. Менә э, Фәхретдин Бәдретдинович бит инде оешма җитәкчесе. Аның гаиләсе, менә без әйтәбез бит инде, Ак калфак эшчәнлегеме, конгресс эшчәнлегеме, ничек кенә булса да, без киләчәктә татар гаиләсе элитасын, аның форматын, аның модулен төзергә тиешбез. Ягъни менә шушындый гаиләләр булдырырга тиешбез. Менә шушының бер модуле, менә без Фәхретдин Бәдретдиновичның үзе гаиләсе, без аны сәхнәгә чакырдык, сәхнәгә мендек. Чөнки без мәктәптән соң 2 сәгать мәктәптә булдык та, аннан соң 2 сәгатькә унбердән безнең бергә кадәр Мәүлет кичәсе иде. Мәүлет бәйрәме һәм менә без тулысынча аны карадык һәм инде үзебезнең пленар утырыш булды яңадан сәгать ярым. Менә анда менә шушы гаиләне, менә шушы безнең киләчәктә менә шушындый гаиләләребез бик күп булырга тиеш, шундый гаиләнергә тиеш дигән фикер белән аларның гаиләсен менгердек. Менә күрәсезме, татар гаиләсе модуле. Хәзер ничек булырга тиеш татар гаиләсе, мин шуны да әйтеп китәм. Аз сүзле. Ир-ат, татар ир-аты нинди булырга тиеш? Аз сүзле, күп гамәлле. Гаилә башлыгы, эшмәкәр. Бөтен татарларын җыеп торучы Самара өлкәсенең һәм шул ата ярдәм итеп торучы. Менә бүген кердегез сез, кергәндә, әгәр дә инде хатын-кызның аның ике күзе дә дүрт күзгә әйләнә, күргәнсездер дип уйлыйм, шахм, ә, шашка турниры бара иде. Менә шушы шашка мәктәбендә җитәкчелек итә. Анда методи, ни, бөтен мастерларны тотып, аларны өйрәтүчеләргә дә җитәкчелек итеп тора. Ягъни, җитәкчелек итү нәрсә дип атыйм, зарплатасын түләп тора. Шул мәктәпне тота. Һәм менә бүген дә шул, бүген менә шушы Мәүлид бәйрәменә менә нинди шашка турниры оештырылды. Талип хәзрәт белән бергәләп иң беренче үзләре уйныйлар. Үзе дә чемпион, балалары да шахмат осталары. Менә шахмат уйнаган җиреннән бала менеп мөнәҗәт әйтә сәхнәгә. Һәм менә чип-чиста итеп татарча аңлашалар, татарча сөйләшәләр. Ир баш, хатын муен. Менә күп сөйләсәң, бик күп сүзләр сөйләргә була. Чынлап та, менә бу татар гаиләсе модуле. Без киләчәктә, менә безнең. Безнең эшебезнең нәтиҗәсе менә шушы модульләрне дөрес итеп төзү, аңа әзерләү, аны төзүгә ярдәмчеләр булу безнең. Һәм инде безнең теләк, һәр хатын-кыз, барган, катнашкан хатын-кыз, катнашмаганнары барып карасыннар, бергәләп матур итеп эшләргә язсын. Һәм менә шушы күргәнне таратырга язсын, Әйе, иң, иң мөһиме шул бит әле. Ул шушы максат белән барыла анда. Э, күрергә һәм үзләренә кайтып шушы матур үрнәкләрне анда дәвам итергә. Шул очракта менә бу күргәннәр барсы да таралып, инде башка җирләрдә дә күңелгә сеңдерелә дигән нәрсә. Кадрия ханым, без менә хәзер тапшыру барышында фотоларын да карап барабыз, видеоларын да тәкъдим итеп барабыз, әйе бит. Менә бу кадәр эшне, дөресен генә әйткәндә, кемдер килгәндә генә оештырып, аны эшләп бетерә торган нәрсә түгел, әйе бит. Беренче Сабантуй, Рәсәй күләмендә авыл Сабантуйлары иң беренче монда үтә. Әйе. Менә безнең бит инде бик тә мәртәбәле, бик тә ни кешебез, ул вафат бүгенге көндә. Расих әфәнде Латыйпов, урыны җәннәттә булсын, безнең ниләр аның рухына дога булып бассын бүген искә алулар. Аның хатыны, кызы, кияүләре, иң беренче ул бит инде менә шушы әфәнде безнең беренче Сабантуйны башлап җибәргән. Әйе. Быел менә унынчы Сабантуй быел шушы Самара өлкәсенең Камышлы авылында булды. Ул бит инде бер регионда ике тапкыр ун ел эчендә Сабантуй булган икән. Ул бит инде менә шушыларга әзерлек йөзеннән аның һәр генә менә без бер әйбер эшләсебез килә икән, менә үзебезне ни тотасыбыз килә икән, сәламәт тотасыбыз килә, тиешенчә ашыйбыз, тиешенчә эчәбез, нине суыбызны да үзебезне карыйбыз, тәрбия кылабыз. Ул бит инде менә шушындый көннәргә шу килеп җитү өчен Җыелып бара. һәрбер җыелып бара. Аннан соң инде әзерлек йөзеннән без моны бер ел алдан әйтеп куябыз. Һәм инде ике ай кала мин башта бар карап кайтам, кайларга чынлап та кешене рәхәтләнеп алып керерлек, кайларда бераз гына төзәтәсе әйберләр бар, бергә киңәшләшәбез, фикерләшәбез. Мин Фәхретдин әфәнде дә янында да булдым, бу Яктылык мәктәбендә дә бергәләп уртага салып сөйләшәбез, нәрсәләрне күрсәтәбез халыкка дип. Һәм инде Ак калфакның эшчәнлеге билгеле, хатын-кызларыбыз эшчәнлеге дә бик зур анда. Менә әле 5 ел эшләгәннәр. Шундый итеп китапларын чыгарып куйганнар. Бу бит инде бөтен кешенең дә кулыннан килә торган әйбер түгел. Ул һәрбер җирлектә, менә Сызраннан да килгәннәр, аларның һәр шәһәреннән, район үзәкләреннән, э, кайда ак калфаклар эшли, бөтенесе килгәннәр, җыелганнар. 40-тан артык хатын-кыз шул үзләреннән генә аларын җыелды. Һәм менә э, э, күрәсезме, Әгәр дә бер көндә генә эшлибез дигән әйберен эшләп булмый аны. Булмый. Менә мәктәпкә барып керәсең, ул 500 дән артык укучы укый бит инде анда. Әле аларның һаман чиратта торучы бик күп. Ул бит юкка гына чиратта тормый ата-ана. Бу мәктәп икәнен, менә шундый мәктәп икәнен белеп тора. Һәр бала исәнмесез дип исәнләшә. Һәр бала, үткән бала, ул кайсы мәктәптә менә шулай бар. Һәрберсе сиңа якын килеп исәнмесез, исәнмесез, һәрберсе менә елмаеп, Ул бу, бу тәртип кагыйдәсе монда, бу гореф-гадәт безнең кертелгән. Шуңа күрә бик зур рәхмәт Самара халкына, Самара татарларына, җитәкчеләргә, ни, эшмәкәрләргә, үзебезнең халыкка, хатын-кызларыбызга. Без бик тә рәхмәтле, алар алдында баш иеп кайттык. Бик зур рәхмәт. Инде тапшыруыбыз ахырында, Кадрия ханым, Чиратта кайсы төбәккә бару, кайсы районга барумы каралган? Мисал өчен, безнең киләсе елга өч көнлек була Мамадышта, Алла бирса. Без аны әзерли башлыйбыз, озакламый мин анда эшләп китәм хәзер. Без инде бер ел алдан бирәбез, юк, алайса җитешәлми, алар инде Барларга белеп кирәк торалар. бар Әйе, нәрсәне, әйе. анда тарихи хәтер, анда шундый истәлекле әйберләр, керәшен татарларының сабан туйлары, үзебезнең анда тарихи урыннар, гомумән. Аннан соң безнең Минзәлә, ана хакы, менә Минзәләдә, аны инде без моннан ярты ел элек ныклап торып, исемен үк билгеләп куйдык моның. Аннан Чирмешән, Чирмешәндә менә без алар белән, менә мин анда булачакмын, Алла бирса, киләсе айда, алар белән ныклап утырып, карап бөтенесен дә, аларның үзгә үзләренең яңа омтылышлары бар, бик актив эшлиләр инде алар. Аннан безнең Свердлауда, Аннан Пермь өлкәсендә. Пермь өлкәсендә алырбыз дип торабыз без каз өмәләрен, казларны. Менә ни өчен татар халкы электән каз асраган? Э, эшлә дә эшлә генә рәхәтләнеп. Рәхәтләнеп өйрәнәбез дә өйрәнәбез, өйрәнәбез дә өйрәнәбез. Алай булгач, без сезгә менә шушы барлык эшләрне матур итеп башкарып чыгарга, уңышлы итеп башкарып чыгарга көч-куәт, саулык телибез. Ә инде үзебезнең э, конгресс мөнбәре тапшыруында Әле анда булып кайтканнан соң алдагы көннәрдә дә Алла бирсә сез безгә сөйләрсез. Уңышлар теләп калабыз һәм бүгенге әңгәмәдә катнашуыгыз, Самара өлкәсендәге менә шул матур чаралар хакында шулай бәйнә-бәйнә матур итеп сөйләгәнегез өчен сезгә бик зур рәхмәт. Киләсе очрашуларга кадәр. Бик зур рәхмәт. Исән-имин булыйк. Хөрмәтле милләттәшләребез, сез Конгресс мөнбәре тапшыруын карадыгыз. Бүген безнең кунагыбыз Ак калфак татар хатын-кызлары оешмасы җитәкчесе Кадрия Рәис кызы Идрисова иде. Ул Самара өлкәсендә узган күчмә утырыш хакында үз фикерләрен җиткерде. Тапшыруны Энҗе Шәйхетдинова алып барды. Киләсе очрашуларга кадәр саубуллашабыз.